светский тусовкаларга йөргән халык бүген көндә ифтарларга йөри. Һәм шулар арасында Аллага шөкер безнең президентыбыз да, рәисебез килә. Вот Саида Мухаммедзянова үзе бер ифтар оештырсын да, әлбәттә безнең һәр мәҗлестә исраф. Шаурма пойдем заточим дип әйтсәләр, мәсәлән, кешеләрне туйганча ашатырга тырышырга тиеш. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм дин кардәшләр. Без Рамазан 2023 циклын дәвам итәбез. Һәм инде безнең бүгенге темабыз, без яраткан темаларның берсе, ураза тоткан темаларның берсе ифтарлар турында. Рафис хәзрәт, ассаламу алейкумнар. Ва алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тыңлаучылар, бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Мин карыйм, сезнең просмотрлар арта килә. Безнең сөйләшүләребез файдага булсын иншалла беренчедән, икенчедән инде ифтарга кагылганда әлбәттә монда хадислар да күп бит инде ифтар турында. Ләкин кеше арасында таралган бер сүз белән башлап җибәргә теләгән идем. Кеше шундый мөселман кардәш кайсысы бер мәчеттән икенче мәчеткә ифтарларга йөри, аның исеме ифтаритет. Сез белгәнегез? Ифтаритет. Без хәтта шундый төркемнәр дә бар иде. Ифтаритетлар төркеме. Димәк, ифтарга кагылышлы темаларның берсе, гомумән, булайрак әйтик әле, ифтарларның төрләре була, төрлеләре була. Мәсәлән, аның республика күләм ифтар булачак име, соңыннан ярдәм мәчете оештырачак, Алла белсә, медиа ифтар булачак име, 15 апрель көнне. Соңыннан әле күптән түгелгән менә фэшн ифтар уздайымы, һәм башка ифтарлар турында. Сез үз фикерегезне әйтеп китегез әле, ничек менә нәрсәләр эшләргә кирәк ифтар. Авызны тизрәк ачырга диләр бит, әйме? Ашык диләр бит, әйме? Сезнең фикерегезне ишетәсебез килә, Рафис хәзрәт. Менә карагыз, хәзер Аллага шөкер, безнең елдан ел ифтарлар мәсьәләсе арта. Һәр инде кеше үзенең гаиләсен, үзенең якын туганнарын, үзенең бергә эшләүче кардәшләрен җыеп ифтар оештырырга дип әйтгәндә тырыша. Бу бик яхшы. Һәм инде менә бу оештырылган ифтарлар өчен Аллаһ Тәала аларга савапларын күрергә насыйп итсен. Чөнки кемдә кем бер ураза тотучы кешене ашатса да, Аллаһ Тәала аңа үзе ураза тоткан кебек савапка ирешәчәк дип вәгъдә бирелгән. Һәм инде гомумән тагын да Рамазан аенда эшләнгән гамәл 70-тән алып 700-гә кадәр савабы арта. Һәрбер оештыручыларга менә бу изге эшләрдә дәвамлык күрергә насыйп итсен. Димәк, Пәйгамбәрбез әйткән иң яраткан әйберләр ул да булса, кичкенә булса да дәвамлы. Ифтарларга йөрү мәҗбүриме менә? Мәсәлән, мин ничектер менә кыенсынамы соң, читенсенәме соң, куркытады. Син уяла торган җегеткә ошамагансың? Мин уяла торган җегет. Юк, эчендә мин уялам. Сез нәрсәгә дисәгез дә, мин бәлким минем урынга, ничек уйлыйм, минем урынга бер икенче мохтаҗ кеше барырга тиеш. Ул менә ничек кирәк микән менә? Әгәр дә чакыралар икән, әйме ифтарга, мин аны аңлыйм. Син үлсәң генә бара алмыйсың, әйме, шулай бит инде. Чакырган урынга бару. Мәҗбүри. Тиешле, әлбәттә. Әгәр дә син уйлыйсың икән, мин бармасам башка мохтаҗрак булган кеше ашар дигән фикер, без бит ифтарларга ризык өчен генә йөримибез. Без рухи ризык өчен йөрибез. Күбрәк кешеләр белән әңгәмәгә керү, хәзрәтләрнең сүзләрен тыңлау, үзеңне күрсәтү, кешеләргә карау, шулай бит. Бу электән элек калган безнең гадәт, ул Аллага шөкер, бүген көндә хәзер шундый хәләл рәвешкә әверләнде. Элек инде нидер светский тусовкаларга йөргән халык бүген көндә ифтарларга йөри, һәм инде бу бик күркәм. Һәм ифтарлар мохтаҗлар өчен генә түгел, безнең әлбәттә менә инде Рамазан аенда ифтарлар һәр көн сайын оештырабыз ярдәм мәчетендә, һәм инде безнең ул комбинированный ифтар 2 өлештән тора. Беренчесе ул да булса ланчбокслар. Без 1100 ланчбокс көн сайын эшлибез, һәм инде шул ланчбоксларны мәчетләр буенча таратабыз. Бу мохтаҗларга әлбәттә. Һәм инде шулай ук шул ук вакытта безнең чатырда 200-дән артык кеше утыра, мәчет эчендә тагын 200 кеше утыра. Гомумән инде барлыгы 1500 кеше ашатабыз. Һәм шулар арасында Аллага шөкер безнең президентыбыз да, рәисебез килә. Шулай ук инде аның белән бергә башка көнгә дип әйтик инде мэр да килеп оештыра, һәм инде алар гади халык белән бергә утырып ризык ашыйлар. Шул ук нәкъ инде күршеләрдә булган ризык, мэрда да, президентта да шул ук булган ризык, һәм инде бу дип әйтик инде безнең сөннәткә, безнең динебезгә туры килгән гамәл гыйбадәт дип уйлыйм. Уйлап карыйк җәмәгать. Рәисебез пластик тарелкадан ризык ашый. Монда ситкомнар күбәк хәтта кеше реакциясе керә. Бу дөреслектә дип әйтик инде минем өчен зур показатель. Бу безнең җитәкчеләребезнең халык белән бердә булуының бер галәмәте булып тора, һәм инде Аллаһ Тәала шундый гади, шундый дип әйтик инде халык белән бердә булырга Аллаһ Тәала насыйп итсен. Син үзең әйтеп киттең, Рафис хәзрәт, әймен. Монда
шотырда президенты да гади халкы да бергә утыра име. Менә әле күптән Бездә шулай гадәтләнгән. Менә әле күптән түгел генә, димәк инде бу фэшн ифтарга кагылышлы сүз Саида Мөхәммәтҗанова тәнкыйть сүзе чыгарды. Тәнкыйть түгел, ул хәтта шелтә бүлдүрәк яңгырады. Имеш, ВИПка һәм ВИП булмаганнарга бүлү. Бу сезнеңчә ничегрәк? Бу дөресме, дөрес түгелме? Һәр хәлдә дип әйтик инде, бу ифтар оештыручы кешеләрне аклау һәм инде аларның хәлләренә керү безнең вазифабыз һәм безнең бурычыбыз. Гомумән инде нидер кеше ифтар мәҗлесен оештыра икән, ул үзенең хәленә карата оештыра. Һәм инде без беләбез, бу ифтарларны оештыру ул җиңел әйбер түгел. 1000 кешене ашатып кара әле син бер урынга утырып. Һәм шул очракта, шул вакытта әлбәттә бу оештыручыларның якын туганнары, якын дуслары бар. Шулай бит, бар гади халык 1000. Арасында бәлки булгандыр инде 15, 20, 30, 40, 50 кеше, шулай бит. Алар арасында шул мәҗлесне, шул ифтарны оештырырга ярдәм иткән, мәдди яктан ярдәм иткән кешеләр булгандыр арасында. Акчасын күбрәк биргәндер. Акчасын күбрәк, мәзрәк монда бит керү өчен беркем дә түләмәгән. Бу ифтарга 1000 халыкны кертер өчен, аларны утыртып ашатыр өчен иң дип әйтик инде кимендә 300 сум бер кеше башына булса да, бу инде ризык хакы. Ничә меңгә, 300 меңгә, 300 меңгә тора. Бу бит акчаны каяндыр эзләп табырга тиеш оештыручы. Шулай. Бу кешеләрдән акчаларын алып оештырган икән, ул аларны нидер ишек янында яки башка җиргә утырта алмый. Ул аерым бер хөрмәт күрсәтергә тырышырга тиеш. Якын кешеләр, әти-әниләр, абыйлар, апалар, шулай бит. Әбиләр, бабайлар. Аларга барыбер ничек дә булса безнең гадәтебез буенча, шариатта әлбәттә без бөтенебез әйтәбез, бөтен кем мөфти дә, имам да, гади халык да алар бер дәрәҗәдә булырга тиешләр дип әйтә алабыз. Бу шариат буенча. Ләкин безнең гадәтебез бар. Олларны хөрмәтләү, шулай ук инде ниндидер ярдәм күрсәткән кешеләргә нидер үзенең игътибарны бирү. Бу әгәр дә кеше ашарга килгән икән, бу стелгә карый, монда ризык байрак. Бу стелгә карый, үзенең стеленә карый, ризык гади. Ләкин унытмаска кирәк. Бу бит бушка. Сезгә тугандар анда нигенә түгел, ризык кына түгел, анда целый бер представление күрсәттеләр. Анда бер Гафурҗанованың нигенә выступлениесе нәрсә булды, анда кылычлар белән, ниләр шпагалар белән анда шоу оештырганнар. Кешеләр килделәр, карадылар, матур күлмәкләр, матур кызлар, аппак яулыклар. Sensation. Оештырдылар. Үзенә күрә. Сенсация дип әйтерлек, әгәр дә бу инде бу бик көтелгән халык арасында һәм инде гадәти бер ифтар. Чөнки мин аны беләм, инде күп еллар буе бер безнең кардәшебез инде аны оештыра, Аллаһ Тәала савапларын күрергә насыйп итсен. Нинди ниятләр белән эшләгән булсалар, оештырган булсалар, ниятләренә карата савабы. Вот Саида Мөхәммәтҗанова үзе бер ифтар оештырсын да, 1000 кешене утыртсын да, шунда аларга бер гади рәвештә, әлбәттә мин аның иҗатына бик дип әйтик, сакланып карыйм, тыңлыйм, миңа ул кыз ши, әлбәттә, ләкин инде менә үзе оештырып карасын һәм инде менә бу гадиллекне саклап калырга тырышсын һәм инде шуңардан соң без бу нигә тапшыруга яңадан килербез дә, тәүбә кылып әйтербез. Юк, безнең менә үткән елны сөйләшкән сүзебез дөрес булмады, Саида Мөхәммәтҗанова дөрес эшләде. Без аны тәүбә кылырбыз. Роберт, синең белән бергә. Казаныбызның тагын бер хәзрәтләребезнең берсе кайсы мәчеттән икәнен әйтеп тормыйм. Столько секрет. Кирәкмидер ул. Бу бары тик фикерләр генә бит. Ифтардан исраф ясамагыз ди. Моңа ничек карыйсыз менә? Ничек аңлатасыз моны? Мин булган идем Сауд Арабстанда бер мәҗлестә. Бик кызык. Аннан Төркия ниендә опытын сөйләп китәм иншалла сезгә. Безнең бабайларыбыз инде ифтарга чакырдылар дип әйттеләр, дә ифтарга чакырдылар. Әйдәгез, бәлеш ашыйбыз, токмачлар. Шулай бит инде бабайлар. Без килдек, утырдык, безгә чыгардылар кофе, кахва. Чыгардылар безгә җимешләр, хөрмә җимешен чыгардылар. Аннарсы теге уртага стелгә диге белән тавык куйдылар да. Шуны ашадык та, бер нинди салатлары да юк, нинди первый, второй компот дигән бер юк. Шуның белән тәмам дуа кылдылар да киттек. Бу бер. Бер Төркиядә булганым бар иде. Нәкъ шул инде ифтар мәҗлесе, без утырып торабыз, стәлләр буш, нәбесенең белән бит буш стәлләр утырабыз. Ризык юк, шундый ук стәлләребезгә утыртып куйдылар халык. Кур'ан укыдылар, мөнәҗәтләр әйттеләр, бәйтләр әйттеләр дә, аннан соң ишеккә шалтыраттылар.
Килделәр, коробка ланчбокслар, ланчбоксларын таратtılar. Ул вакытта 2006-2008 елларда без инде ланчбоксны күргән дә юк. Менә бу мотор итеп ачылды, анда кичкенә генә анда дип әйтик инде салатлары бар. Основное блюдо да инде ризыгы бар һәм инде айран, бер стакан бирделәр. Шуны ашадык та, хуҗабикә шуларны җыеп чыкты да, китте барды. Берни табак савыт юк. Юк. Бер нинди дип әйтик анда мәҗлесләр, бәлешләр пешерү юк, ниндидер анда диге бәлешләре, гөбәрияләр пешерү, бер нәрсә дә юк. Шулай гади генә тукландык та, битте дә, җитте дә. Аңлыйсызмы? Менә бу безнең төрле күрше як илләр, һәм инде аларның мәҗлескә карау һәм инде мәҗлесне оештыру формалары, алар төрлечә. Безгә әгәр дә карасак, безнең татар халкына карасак, әлбәттә безнең һәр мәҗлестә исраф. Вот, әгәр дә без шулай карасак, дини мәҗлесләргә барып карасак, тугандар, дөреслектә әйтсәк, һәр мәҗлестә исраф. Беренче аш, икенче бәлеш, өченче ит белән бәрәңге, шулай. Дүртенче мантыйда бар әле безнең хәзрәт әйдәгез ашагыз да. Бу салатлар турында әйтмим. Салатлар, закускалар, төрле. Ул ризык нәрсә эшли? Кала, ул ризык бузыла, мулланы симертәләр ашата, шулай бит. Бу безгә дип әйтик инде безнең каны безгә сиңгән. Хас булган әйбер безгә. Хас булган әйбер. Һәм инде без әгәр дә менә бу мәҗлесләрдән кимрәк ифтарларны оештырсак, халык безне аңламаячак. Менә инде әгәр дә имам буларак минем мәчеттә шундый гади ризык һәм инде кешеләр аш китә башласалар ифтар мәҗлесләреннән, нинди кафега барыйк әле берәр шаурма пойдем заточим дип әйтсәләр мәсәлән, әйме, ул бит безнең өчен хурлык, димәк без кешеләрне аш җибәрдек. Безнең хәдисебездә нәрсә дип әйткән? Бераз ризык бирү дигәнме, яки инде накормить дип әйткәнме, ашатырга, туйганча ашату. Туйганча ашату безнең вазифабыз. Әгәр дә без ифтарны оештырабыз икән, без кешеләрне туйганча ашатырга тырышырга тиешбез. Әлбәттә, һәрбер кешенең ашказаны төрле, һәм инде может ул 2 порцияны ашагач та аның ризыкланмыйдыр ул. Ләкин без инде гадәткә кайтабыз. Безнең татар халкының гадәте беренче, икенче ризык булырга тиеш, телдә нидер җимешләр, ниләр. Әгәр дә шул гади булган бу 3-7-се 40-ы үткәргән мәҗлесләрдән стәл ким түгел икән, димәк ул исраф ким түгел. Әгәр дә шуңардан артмый икән, ул вакытта ул исраф дип саналмый. Яни җегетләр, сез үзегезнең сорауларыгызны рәхим итеп Робертка юллагыз, һәм инде әгәр дә иншалла мөмкинчелек булса, ниләрне уразаның ахырына җитсәк, үлмичә. Ачтан үлмичә. Иншалла. Ифтарларга йөреп ачтан үлмичә, әгәр дә нигә ахырына җитсәк, иншалла без сезнең сорауларга аерым бер чыгыш та ясый алырбыз. Әлбәттә, бүгенге безнең чыгарылышыбыз тамам. Һәм нәрсә әйтәсе килә, ифтарларга йөрегез, уялмагыз. Уялмагыз, йөрегез, килегез. Без сезне гел көтәбез, һәм инде сезнең килүегез безнең ифтарларыбызны гүзәлли һәм бизи. Тагын әйтеп куям, әгәр дә монда урын җитмәсә дә, сезгә ланчбокс биреп җибәрәчәкләр. Бу искиткеч. Ярдәм мәчетенә килегез. Әгәр дә ярдәм мәчете ярар икән, Роберт сезгә язылыр, кайсы мәчетләрдә ифтар уза. Әйе. Ассаламу алейкум җәмәгать. Алейкум сәлам.